Rayonda salomatlik saqlov учреждениеләрен капиталь төзекләндерү эшләре дәвам итә. Агымдагы елда махсус программа буенча хатын-кызлар консультациясе бүлеген тулысынча яңарту каралган. Бүгенге көндә биредә тулы куәттә ремонт эшләре бара. Закончена электрика, закончена слаботочная система. На 80% осталось только повесить оборудование. Ну и так как заканчивается отопительный сезон, то есть сейчас приступим к отоплению. Монтажу отопления, также начали укладку плитки напольной и, соответственно, стеновой. Хатын-кызларны кабул итү бүлеге сәламәтлек саклау системасында беренче звеноны модернизацияләү программасы буенча төзекләндерелә. Бүлек 280 квадрат метрны тәшкил итә. Төзекләндерү эшләренә 5 миллионнан артык акча бүленгән. Подрядная организация уже 5 миллионов 136 тысяч отработала. Выполнены следующие работы. Это канализация, отопление, тепло, монтаж электричества, монтаж слаботочек, окна, двери поменяли, плитку начали класть. Бинада яңа заманча медицина җиһазлары да булдырылачак. Ремонт эшләре барышында пациентларны кабул итү вакытлыча күрше бинада алып барыла. Бүгенге көндә бүлектә 130дан артык авырлы хатын-кыз исәптә тора. Шәһәр халкына гына түгел, авыл җирлекләре пациентларына да хезмәт күрсәтелә. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.